Исәммез ТМВда адымнар тапшыру вакыты җитте. Без Татарстан тормышының иң мөһим вакыйгаларын, аларга белгечләр карашын тәкъдим итәчәкбез. Студиядә Сәрия Хәбибуллина. Бүгенге чыгарылышта менә ниләр булачак. Икмәк бар, кереме юк. Җитештерүчеләрнең бай уңышка көенер чагы. Нигә бәя ел ахырына гына артачак? Тиешле бәя куймасалар, киләчәктә авыл хуҗалыгы вообще рухнет, тузачак. Яңа мәктәпләрдә татар сыйныфлары җыелмый. Туган телгә кул селтәүме бу? Бер шаулап алгач кабат тынума? Шундый мәгълүматлар килә. Мәктәпләрнең үз эшчәнлегендә ички контроль бик нык аксый дигән. Ички контроль мәсьәләсе бүгенге көндә ул ниндидер яңа күзлектән каралырга тиеш. Исламча алыш-биреш һәм шәригатьчә ипотека. Кем һәм ничек ала? Ислам буенча договор булса, конечная бәясе ул зафиксирована. Акбар сезон башлады. Татарча уен һәм тамашачы күңеленә сарымай. Бүген кем җиңә? Бу атнада авыл хуҗалыгы министрлыгы урып җыю кампаниясына беренче нәтиҗә ясады. Әйе корылыгы, әйе гадәттән тыш хәл игълан ителде. Әмма республика үзен азык-төлек белән тәэмин итәрлек икмәк үстерә алган. ООН оешмасы хәбәр итүенчә, 2023 җәе планетада иң иссесе булып теркәлә. Температура 19 гасыр күрсәткеченнән 1,5 градус югары булган. Россиядә исә быелның августы тарихка иң исссе ай булып кереп калды. Чагыштырып карасак, белгечләр быелгы җәйне 2010 елныкына охшата. Ул чакта республика нибары 1,5 миллион тонна ашлык үстергән иде. Быел 3,5-нан артып китте. Бу соңгы 12 елда яңа технологияләрне үзләштерә башлау нәтиҗәсе диләр. Һәр таякның ике башы булган кебек, уңыш булу булмауның да ике ягы бар. Быел ул артык күп түгел, ләкин җитештерүчеләр аның бәясе юк ди. Шулай ук узган елның рекордлы күләмдә җыелган ашлыгы да җитештерүче файдасына булмаган. Ул сатылып бетмәде, урын алып ята, димәк көтелгән өстәмә керем дә юк. Икенчедән, хәзер исә ул ашлык базарында бәяне арттырырга мөмкинлек бирми. Бу будайдан башка бер нәрсә булмый, икмәктән башка. Тиешле бәя куймасалар, киләчәктә авыл хуҗалыгы вообще рухнет, тузачак. Чүпрәленең зур чынлы авылындагы ашлык амбары ул фермер Равил Бикшуровныкы. Кырлык булуга да карамастан, быел 6,5 тонна бертик җыеп алган. Узган ел сатылмый калган 1,5 тонна ята. Елда Саранск, Ульяновск, Чувашиягә илтә торган була. Хәзер алар биргән бәягә риза булмаганлыктан, соллы уңышын кая куярга белми. 21 елда саттык икмәкне 16 сум 50 тиннән. Узган ел саттык, 22 елда саттык 12 сумнан. Быел вообще килеп сырыла 10 сум 50 тиннән икмәкне үзен окупай итмәй. Будайның үз кыйммәте быел 12 сум ди фермер. Бу аны чәчү, җиргә ашлама кертү, техниканы карауга киткән чыгымнарны санасаң. Димәк, хуҗалыкка файда керсен өчен ул ким дигәндә 15 сумга сатылырга тиеш ди ул. Әмма бүген базарда тәкъдим ителгән бәя 2 тапкырга кимрәк. План экономика булса, менә бу авыл хуҗалыгында эшләүче кешеләрне продукциясын сатырга юллар күрсәтеп, конкретно ценаларны куеп, например, мин будай гәтәм, 3 класска 17 сум дәүләт тарафыннан булырга тиеш. 4 класска әйтик 15 сум 50 тин. 5 класска әйтик 12 сум 50 тин. Менә шундый бәяләрне куймасалар, авыл хуҗалыгы аска таба китәчәк, бетәчәк. Шушы рукавларда былтыргыдан бирле 52 миллионлык табыш ята. Без аны һаман берничә ала алмыйбыз әле. Бу проблема бүген кеше җитештерүчеләр генә түгел, зурларына да кагыла. Кайбышның август җәмгыятендә узган ел 4000 тонна бертиклене сата алмаганнар. 50 миллион сумнан артык табыш кермәгән булып чыга. Үзләштерелмәгән ашлыкны вакытлыча саклау өчен 22 капчыкка салып куйганнар. Берсе 50 мең сум тора. Быелгы 80 мең тонна уңышны да шуларда саклыйлар. Анысының әле 1 килограммы да сатылмаган. Аларга тоже күп затраты булды инде. Бер тапкыр сакладык, аннары рукавларны ачып, чистарттык, жаңадан рукавларга тутырдык. Һаман пока реализация булмый алар. Кайбыш бүген амбарларында иң зур күләмдә ашлык булган аграр районнарның берсе 100 мең тонна бертиклеләр складта ята. Уңыш әрәм калмасын өчен районда 20 мең тонна гына запас булырга тиеш ди белгечләр. Хәзер 5 тапкырга күбрәк. Бу булырга тиеш фиксированный бәя с учетом безнең затрат, чтобы безгә ничек әйтим, файдасы калсын дип.
Ашлыкка бәянең кискен төшүен узган елдан калган уңышның күп булуы белән аңлаталар. Бу хакта авыл хуҗалыгы министры да әйтте. Хәзер мәсәлән Татарстанда узган елгы 600 мең тонна үзләштерелмәгән бөртекле бар. Быелгы 3 миллион 600 мең тоннаны да фермерлар түбән бәядән сатарга теләми. Әйтик, август ахырына арыш бәясе 6 сумга калган, 22%ка төшкән дигән сүз. Будай 9, арпа 17%ка арзанайган. Тик шулай да калган ашлыкны без сатып бетерергә тиеш ди ул. Бәя ел ахырына күтәрелеп җитештерүчене сөендерер дип өметләнәләр. Уборка вакытында бәяләре бар. Гелдә шулай ким төшеп беткәндә сортировать итеп, чистартып, барыбер саклауга салып куярга кирәк. Аның бәясен без әзрәк артыр дип торабыз, но бүген нинди уровеньга артыр дип әйтә алмыйбыз. Барыбер сентябрь, октябрь әзрәк көтәргә кирәк. Узган елдан калган ашлыкның бер өлешен Татарстанлылар Иран, Төркия, Казакстан, Сириягә саткан. 12 миллион долларлык табыш алалар. Әмма күбрәк тә була алай диләр. Логистика белән килеп чыккан проблемалар комачаулаган. Бездәге игенне чит илгә чыгарыр өчен аны Новороссийскидагы елга портларына илтергә кирәк. Су юлы белән алып барам дисәң, килограммы өчен 6, тимер юл аша 4 сум түлисе. Әле анда 5 сум пошлина алына. Димәк, юл хакы белән 9-11 сум чыгым өстәлә. Хәзерге бөртеклеләр бәясе белән икенче кесәсенә нибары 2 сум керә. 2 сум ул нәрсә? 25-30% булганда гына рентабельность. Шунда гына расширенное воспроизводство булан итәргә. Шуңа күрә бик зур проблемалар безнеке генә түгел, или безнең проблемалары. Логистиканың тагын бер ягы, ашлыкны юл чыгымы кыйммәт булуга карамастан да читкә чыгарам дисәң, республикада бер состав поезд вагоннарын бер юлы тутырып була торган элеваторлар юк. Алар тәүлегенә 1-2 вагонга гына исәпләнгән була. Димәк, ай буе көтәргә кирәк. Бу тимер юл составын тоткарлый, сатучыга моның өчен дә түлисе бар. Менә монда автотранспорт грузится и дальше китә өстән юл өстеннән линия тимер юлга. Хәлне зөядә август агро җәмгыяте төзи торган мультимодаль логистика үзәге җиңеләйтеп җибәргә мөмкин дип ышаналар. Татарстанда аны 30 ел көткәннәр. 244 гектар мәйданны биләүче комплекс хәзер төзелеп бетү алдында тора. Ул ашлыкны КАМАЗ булсынмы, вагон, карапмы, бер урында төяү мөмкинлеге бирәчәк. Төп өстенлеге хезмәт күрсәтүнең тизлегендә. Монда ашлыкны поезд, баржаларга тутырыр өчен нибары 10 сәгать кирәк. Объектның беренче өлеше быелның ноябрендә эшли башлаячак. Очень гиперважный объект. Возможность отгрузки именно вот тимер юл белән су юлына ул снижает проблема на кимитә инде, хранение проблемасын кимитә. Потому что машина белән логистика ташу ул бик кыйбатка төшә. Шуңа күрә ул су юлы, железнодорожный транспорт ул бик авто белән чагыштырганда күпкә выгодныйрак. Бу элеваторда ашлык саклау өчен өстәмә урыннар булдырам. 16 цилиндр савытка бер юлы 120 мең тонна керә. Елына исә егәрлеге 400 мең тоннага исәпләнгән. Билгеле, ашлыкка бәя күтәрелмәсә, уңыш анда еллар буе сатылмый ята ала. Әмма җитештерүчеләр быел киткән чыгымны капларлык һәм яңа уңышка нигез салырлык файда эшләргә өметләнә әле. Ашлыкны кыш түгел икән, язын сатып булса да. Рүзәл Шарипов, Лейсан Саитова, Ленар Хуҗиәхмәтов, Адымнар. Россия буенча карасак, бу атна башында илгә Төркия президенты Рәҗәп Таyyip Эрдоган килде. Алар Сочида Владимир Путин белән аралаштылар. Сөйләшүләрнең бер темасы ашлык килешүе һәм аның язмышы белән бәйле иде. Гөлназ Сейфетдинова әлеге очрашу үзеннән Азат Ахунов белән әңгәмә корды. Азат Марсович, хәерле көннәр. Хәерле көннәр. Бу атнада Россия һәм Төркия президентының очрашуын матбугатта сентябрьнең иң көтелгән вакыйгасы дип атадылар. Ни өчен аңа шул кадәр игътибар булды? Чөнки гомумән дөньяда вазгыять бик катлаулы, төрле мәсьәләләрдә, төрле юнәлешләрдә һәм бу бөтен катлаулы мәсьәләләр дөньяда булган алар һичшиксез Россия-Украина мәсьәләсе белән бәйле дип әйтсәк, ул ялгыш булмас иде. Гади генә бер ашлык килешүе турында гына очрашу булмады, монда төрле мәсьәләләр хәл ителде дип уйларга кирәк. Шуңа күрә игътибар зур булды һәм шуңа күрә инде менә бу очрашу ул безнең өчен генә мөһим түгел, ул бөтен дөнья өчен мөһим дип әйтер идем. Бүген дөньяда барган вазгыятьтә Россия һәм Төркиянең роле нинди? Аны ничек тә әйтсәләр дә, кимсетеп әйтсәләр дә, әйтик, көнбатыш матбугатында чынбарлыкта Россиянең роле бик зур. Хәзерге вакытта Россиянең бу ролен тану өчен, аны белән килешүләргә бару өчен ниндидер арадашы кирәк.
Шуңа күрә инде менә арадашы теләсә кем була алмый. Төркия һәм Эрдоган ул менә шул арадашы ролен башкара хәзерге вакытта. Бу очрашудан соң килешүләр имзаланмавын, мөһим белдерүләр яңгырамавын күпләр аптырап кабул итте. Ашлык килешүе буенча да үзгәреш юк, әмма мондый дәрәҗәдәге очрашуларның без нәтиҗәсез булмавын аңлыйбыз, чөнки аның җәмәгатьчелеккә ачык һәм билгеле булмаган ягы да бар. Сезнеңчә, алар нидән гыйбарәт? Ашлык килешү ул рәсми сәбәп дип саныйм, чөнки хәзерге моментта күп мәсьәләләрне хәл итәргә кирәк. Россия һәм Төркия арасында, Россия һәм Украина мәсьәләләре һәм башка. Ни өчен бу килешү турында сөйләр, чөнки ул беренче адым гына, беренче этап. Көнбатыш илләре кабул итә икән Россия тарафыннан әйтелгән тәкъдимнәрне, тик шул анда SWIFT мәсьәләсе, анда авыл хуҗалыгындагы техника запас частьләр белән тәэмин итү һәм башка мәсьәләләр әйтелгән. Алар үтәлмәде барысы. Шуңа күрә Россия өчен бу мәсьәлә мөһим. Әйткәнемчә, ни өчен? Чөнки бу беренче адым, беренче этап. Фикерләрегез өчен бик зур рәхмәт. Сезгә дә бик зур рәхмәт. Кемдер бәлки һаман шул бер сүз дияр, әмма безнең алдагы репортажыбыз кабат туган тел һәм аны өйрәнү турында булачак. Бу атнада туган телләрне саклау комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов республиканың кайбер мәктәпләрендә туган телгә мөнәсәбәтнең әйдә ярар дәрәҗәсендә генә булуын ачып салды. Икенче зур мәсьәлә – республикада төзелгән яңа мәктәпләрдә татар сыйныфларының булмавы. 2019, 20, 21 елларда салынган белем йортларында нибары бер татар сыйныфы ачылган. Фәйрүзә Мәҗитова Казанда быел эшли башлаган мәктәпләрдә милли мәгариф белән танышты һәм 3 ел элек булган хәлдән алга китеш булмавын күреп кайтты. Салават Күпре микрорайонындагы 182-нче лицей бу. Аның хәзер 2 бинасы бар. Сентябрьдән 1500 укучы сыйдырышлы яңа корпус ачылды. Анысында өлкән сыйныфлар укый, ә башлангычлар монда белем ала. Быел беренчегә 402 бала кабул иткәннәр. Тик монда татарча бер сыйныфта юк. Заявление язганда сорадылар, нинди класска бирергә телисез? Татар теленәме, рус теленәме? Ә сез кайсы телдә? Рус җиңелрәк бирелә татардан караганда. Күбрәк рус телендә сөйләшәбез. Безнең бала урысча күбрәк аңлый, татарчага кыенрак, шуңа күрә рус группасына инде. Үзләре чип-чиста татарча сөйләшүче әти-әниләр балаларын рус сыйныфына биргән булып чыкты. Шуңа күрә бу лицейда бары тик татар теле генә татарча укытыла. Башка фәннәрне татарча укуга ихтыяҗ юк. Безнең рус телле лицей, шуңа күрә без алабыз тәрбия классларын гына җыябыз. Һәм бу мәктәп эчендә үткәрелә торган татар телендә чаралар, класс сәгатьләре, республика, район һәм шәһәрбез үткәрә торган конкурслар татар телендәге эшләр алып барыла бу балалар белән. Мондый сыйныфлар татар телендә тәрбия бирү сыйныфлары дип атала. Андыйларны быел 6-ны ачканнар. Безгә татар теле дәресенең барышын күрсәтәләр. Ул җанлы аралашу формасында җырлар белән үрелеп бара. Мәктәптәге укучыларның 70% татар теле дәресенә йөри. Күпчелеге аны ипи тузлык булсара аралашыр өчен укый. Ә ул атнага нибары 2 дәрес ди укытучылары. Татар төркемнәре кимедән беренче сыйныфка күбрәк телне аңлап, ләкин сөйли алырлык дәрәҗәдә булмаган балалар килә. Ансы кызганыч. Алар белән эшләргә тырышабыз, күбрәк уен технологияләре кулланып, кызыксындырып. Бүген татар телен балаларга өйрәтү һәр укытучының үз намусында. Һәм аны ничек укуларын мәктәп җитәкчелеге әллә ни контрольдә тотмый. Милли мәгарифкә карата эчке контроль начар. Бу атнада парламентта узган утырышның берсендә Марат Әхмәтов шул мәсьәләгә игътибар итте. Мәктәпләрдә безнең уку йортларында аларда милли мәгарифның торышы мәктәпнең эш эчтәлегенә бәһа куймый. Чөнки бердәм дәүләт имтиханы бирсәң дә ярый, бирсәң без бик бактыйбыз инде, бирмәсләр дә була, аны сөйләүчеләр бик аз инде. Бүгенге көндә әйтәләр менә бигрәк тә инде татар телен укыту, татар теле һәм әдәбияты дип әйтгәндә, ул дәресләргә безнең беркем дә керми диләр. Бу фикерне мәгариф һәм фән министрлыгында да инкар итмиләр. Мин тулысы белән килешәм. Әлеге комитет утырышында бик минемчә мөһим мәсьәлә күтәрелде. Ул ичке контроль мәсьәләсе, бигрәк тә милли мәгарифкә карата. Чыннан без берникадәр соңгы 3-4 ел эчендә тынычландык дип уйлыйм. Без бераз менә ниндидер теге ыгы-зыгы чоры үткәннән соң тыныч тормышка күнегә башладык. Үзебезгә ниндидер таләпләр, максат һәм бурычлар куймый башладык. Һәм
чын мәгънәсендә теге азарт рәвешендә үз-үзебез белән ярышудан да туктадык. Ә менә татар теле укытучылары контроль юклыгын ачыктан-ачык әйтә алмады. 2017 елга вәзгыять аркасында, ул менә илдә булган вәзгыять аркасында бераз гына милли үсеш төште. Хәзер менә күтәрелеш бара. Бу уку елында без федераль белем бирү программалары яңартылган вариантка күчтек. Ул безнең сәгать саннарына да бик нык тәэсир итте. Сәгать саннарыбыз да артык. Мин ул яктан милли мәгарифкә контроль җитәрлек булгандыр дип уйлыйм безнең гимназия тарафынан. Мин исә үз исемемнән шушы җитәкчелебезгә рәхмәтемне әйтәсем килә. Бу яктан мин ирекле үзем теләгәнчә, үзем күргәнчә балаларга дәрес материалын җиткерәм. Кайбер мәктәп җитәкчеләре дә контроль кирәк дию белән генә шикләнде. Шуннан да моны контрольдә тотарга бик тә кирәк. Җитәкчелек тарафыннан да, завучлар тарафыннан да без бу юнәлештә эшлибез. Татар теле дәресләре, шаралар үткәрелә торган. Алар барысы да контрольдә тора. Без үзебез дәресләргә йөрибез. Конечно, особое внимание мы всегда будем уделять тем языкам, которые есть в нашем регионе, в нашей республике Татарстан. Анастасия Акмаева Казанның Сибгат Хаким урамында быел ачылган 107-нче гимназия директоры. Бу рус теле белем йорты. Татар сыйныфлары бар. Барлык фәннәрне татарча өйрәнәләр. Милли мөхит, махсус түгәрәкләр каралган аралашу татарча. Әмма бу махсус проект Сәләт Асылташ мәктәбе. Моңарчы 51-нче мәктәптә эшләгәннәр. Укучылары 1-дән алып 4-нчегә кадәр һәр параллельдә берәр сыйныф җыелган. Монда әти-әниләр балаларын татарча белсен дип махсус бирә. Әмма моның өчен өстәмә акча түли булып чыкты. Ул баштан ук түләүле иде, чөнки ул Сәләт базасында оештырылган мәктәп. Монда безнең ата-аналар барсыдан инде татар дөньясы өчен җанын аткан, каядыр хезмәт иткән, барыбер күпмедер дәрәҗәдә татар мөхитендә үскән, шул ук Сәләттә үскән кешеләр һәм бүгенге көндә җәмгыятьтә телне саклауның мөһимлеген тойган кешеләр. Кайсы фәннәрне татарча укыйсыз, кайсысын русча ничек? Урыс телен урысча, математиканы, урысча да татарча да. Татар телендә укырга яратам, безнең өйдә сөйләшәбез татарча. Без мәктәпләрне йөреп чыккач нәрсә күрдек? Берәүләр татар булып та балаларын рус сыйныфына бирә, икенчеләре баласын татарча түләп укыта. Нәтиҗәдә быел Казанда төзелгән яңа мәктәпләрдә беренчегә кергән балалар өчен нибары 3 татар сыйныфы ачыла. 184-нче мәктәптә быел беренче тапкыр махсус сыйныф җыеп, математика, рус һәм инглиз теленнән кала башка фәннәрне татарча укытуга күчереп караганнар. Ул сыйныфка 32 бала җыелган. Аның өчен сыйныф җитәкчесенең дә әзерлеге кирәк. Туган телне артык укып булмый ул. Ул мөмкин кадәр күп булырга тиеш. Чөнки шул очракта гына бала ул телдә сөйләшә алачак. Мөмкинлекләр бар. Аның өчен проблема юк. Димәк, балага туган телне өйрәтү беренче чиратта әти-әниләрнең теләгеннән торса, икенчедән мәктәп җитәкчелеге һәм мөгаллимнәрнең кирәксенүенә турыдан-туры бәйле. Фәрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Ләйсән Сәитова, Адымнар. 1 сентябрьдән Татарстан үзендә ислам банкингын сынап карый башлады. Ул 2 ел буе бездән кала Башкортстан, Дагыстан һәм Чечняда алып барылачак. Шушы вакыт эчендә ислам финансларын кулланганда барлыкка килгән кыенлыкларны ачыклап, кануннарның яраклыгын карап, кирәк икән аларны үзгәртү күздә тотыла. Дөньяның финанс ясылыгыннан карасак, бу Россия өчен әле яңа әйбер. Шуңа күрә аны куллану һәм безнең җәмгыятькә яраклаштыру вакыт таләп итә. Әмма соңгы берничә елда без күреп торабыз, ил ислам дәүләтләре белән багланышларны арттыра. Май аенда Казанда узган Россия ислам дөньясы форумында шундый конкрет адымнар турында сүз барды. Ислам банкингы нәрсә ул? Гади кеше аны ничек кулланырга мөмкин? Алия Хайретдинова белгечләр белән шул турыда аралашты. Ислам банкингы. Бу сүз тизмәне без соңгы елларда еш ишетәбез. Менә мәсәлән, минем ипотека аласым килә ди. Әлбәттә, процентсыз акчалар мине кызыксындыра. Мин милләтем буенча татар, әмма мусульман кануннары буенча төгәл яшим дип әйтә алмыйм. Хәләл акчаларны мин дә, башка дин вәкилләре дә ала аламы? Банк процентсыз акча бирә икән, бу оешма ничек яши? Дәүләт ярдәме нидән гыйбарәт? Бу сорауларга без җавап эзләдек. Әманәт муаҗҗал мөдәрәба күбебез өчен таныш булмаган әлеге сүзләр ислам банкингы терминнары. Бүгенге вазгыятьтә ислам икътисады дөнья икътисадының аерылгысыз бер өлеше икәнен раслады. Моны майда узган Казан форумда күрсәтте. Если у нас 20 миллионов мусульман, эти люди должны иметь возможность пользоваться вот этими услугами, в том числе и банк. И условия для исламского банкинга не должно быть хуже, чем классические. Сентябрьдән Россиядә ислам банкингы турындагы закон гамәлгә керде. Экспериментта безнең республика, Чечня, Дагыстан һәм Башкортстан катнаша. Аның бер юнәлеше хәләл индустрия мөмкинлеген куллану булса, икенчесе халыкның да, белгечләрнең дә белем дәрәҗәсен арттыру. Бу закон булганча, банклар
шунтыгы торгу операциялар да катнаша алмыйлар. Менә шуны без хәзер законга керттек инде. Икенчедән, хөкүмәттән нинди ярдәм бар? Безнең теге ипотека буенча инде. Менә шул исламский ипотека алганда дип әйтик инде, шул материнский ана капиталын тоже инде кулланалар. Эксперимент ул 2 елда күрсәтергә тиеш нинди яңалыклар кертергә кирәк безнең канунларга. Россияны без бергә әзерләргә тиеш. Бүген Татарстанда 16 оешма шәригать кануннары буенча эшли. Экспериментта катнашырга телиләр икән, үзәк банкка гариза язу зарур. Шул рәвешле реестр туплана. Алар ипотека, кыйммәтле кәгазьләр, ислам депозитлары белән эш итә алачак. Шундыйларның берсе Амаль финанслар йорты. Мәсәлән, машина тора 1 миллион. Biz ул машинаны 1 миллионга алабыз һәм аңа рассрочка буенча, мәсәлән, 1 миллион 300-гә сатабыз. Вот 300 ул аның переплатасы була һәм безнең прибыль. Ислам буенча договор булса, конечная бәясе ул зафиксирована. Обычный банкларда кризис вакытлары булса, банк ана процентный ставку күтәрергә мөмкин. Исламский банкинг, как и все исламские продукты, они не предназначены строго для мусульман. Ислам банкинги тәкъдим иткән продуктлар мөселманнар өчен генә түгел. Шәригать кануннары буенча эшләгән оешмаларның ишеге һәркемгә ачык. Тәнтесе, милләт, хәтта башка дин вәкиле булсынмы, мөһим түгел. Ислам банкинги ул гаделлек. Мәсәлән, мин шундый банкка барып, ниндидер проект башлап җибәрер өчен акча алам икән, акча югалту куркынычын банк минем белән бүлешә. Табыш яисә югалту бүленә. Проект гамәлгә ашмый икән, мин акчаны кире кайтарырга тиеш түгел. Гадәти банкка синең эшең килеп чыкканмы юкмы мөһим түгел. Акчаң бармы юкмы, төгәл вакытта кайтарырга тиеш. И ты попадаешь в кабалу. Димәк, тип аермалары нидә? Шәригать кануннары буенча эшләүче оешмаларда процент алырга ярамый. Акча югалту куркынычын банк клиентлар белән бүлешә. Банк креме акчаның бер өлешеннән тора. Банк инвестор буларак эш итә, хәтта зәкат каралган. Ләкин ислам банкингын булдыру гына түгел, кадрлар әзерләүдә мөһим. Объектив аудиторлар булырга тиеш. Аның өчен без бөтен дөньяда иң зур IOFI дигән Бахрейнда урнашкан, ул иң зур халыкара аудиторлык укыту системасы. Без алар белән килешү төзеп, аларның теге программалары нигезендә безнең институтта менә белгечләр имтихан биреп, менә шушы IOFI белгечлеге буенча таныклык алалар. Шундай белгечләр менә Россиядалар бик күп түгел, шуларның бөтенесе диярлек 80-90% Татарстанда. Тагын бер сорау килеп туа. Процентсыз акчага кызыгып җиңел генә керемгә өмет итүчеләр саны артмасмы? Ислам кануннары буенча эшләгән оешмаларның акчалары хәрам эшкә тотылмасмы? Шарлатаны очень хорошо умеют считать деньги. Андыйлар акчаны бик яхшы саный. Процентсыз хәлел акча гади акчага караганда 300-га чыга дип уйлыйсыз икән. Ялгышасыз. Икътисади яктан карасак, бу шундый ук акча. Ләкин аның мәгънәсе, аның белән эш итү кагыйдәләре шәригать кануннарына бәйләнгән. Керем процентлар белән түгел, өлештән чыгып санала. Это деньги такие же с точки зрения экономической выгоды. Ихтияҗы булмаса, шундый проекты булмаса, монда мусульманнар бик күп. Ураза тотучылар да тагын күбрәк, намаз укучылар бик күп, Аллаһка шөкер, мәчетләр ачыла. Һәм гади халыкта сайлау хакы булырга тиеш. Дөнья күләм хезмәттәшлек тә артачак дип белгечләр. Зур эштә без Иран, Сауд Гарәбстаны, Төркия, Бахрейн, Мисыр, Пакистан тәҗрибәсенә таяна алабыз. Шул рәвешле дөньяда ислам финанслары активларының күләме 2025 елга 5 триллион долларга җитәчәк дип фаразлый белгечләр. Алия Хайретдинов, Рамзил Гарипов, Гадел Миндубаев, Адымнар. Адымнарны дәвам итәбез. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышка юмырлы караш безнең Кодак сәхифәсендә. Исәнмесез. Инглиз телендә син һәм сез дип эндәшү юк. Ю һәм битте китте. Татар һәм рус телләрендә бу дилеммага гел килеп төртеләбез. Сез дип дәшәргәме, әллә син дипме? Менә бу атнада Алабуга башлыгы да уңайсыз хәлгә калды. 100 яшьлек ветеран апага берничә тапкыр ты дип эндәште. Желаю, чтобы ты долгие годы оставалась фундаментом белорусского города, чтобы мы к тебе, как носителю определенных знаний. Мэрны тәнкыйтькә тоттылар. Ничек инде олы кешегә ты дип дәшәргә була? Бәлки ул аның күптәнге танышыдыр дип фаразлады икенчеләр. Соң алай булса да инде. Бит икенче яктан караганда татар авылларында бөтен кешегә дә син дип эндәшәләр. 100 яшьлек әбигә дә, бабайга да.
һәм моннан аларга карата хөрмәт кимеме кебек. Шулай булгач, Алабуга мэры ты белән войны түгел, татар белән русны бутамаган микән? Но на ты, по-моему, еще не переходили. Так мне показалось. Так давай перейдем. Всего хорошего. Алар яхшы кеше, әмма аларны фатир мәсьәләсе бозды диелә Мастер һәм Маргаритада. Одинцово шәһәрендә яңа микрорайон төзелгәндә бер кеше үзенең кадерле хрущевкасын бернинди акчага да бирергә теләмәгән һәм күп катлы йортлар арасында кысылып калган. Ә шушы көннәрдә нибары бер кеше яшәгән хрущевканы япма белән урап алганнар. Тирә-юньне ямсызлап тормасын өчен. Замуровали, демоны. Көз көне фатир бәяләре аеруча активлаша. Казан бәяләрен инде беләсез, квадраты 200 меңгә якынлаша. Вакытлы тору бәяләре дә тешли. Бу вазгыятьтә бер игълан күземә ташланды. Баксаң, фатирга хәзер Черновой килештә кеше кертеп була икән. Иң мөһиме аның дизайнына матур исем бирү. Игъланда әйтелгәнчә, бу фатирның стиле ипотечный минимализм. И там пойдет. 1 сентябрь яңа белемнәр генә түгел, гадәттәгечә яңа кызыклы видеолар да бирә. Су баскан Уссурийскида балалар укырга көймә белән барган. Бәйрәм линейкасы баржада узды микән? Вот сегодня у нас 1 сентября. Детишки, школьники наши передвигаются на лодках. Ашап утырасыз икән, телевизор каршысыннан китеп торыгыз. Бурятиядә балаларны кортлаган ризык белән каршы алганнар. Бу видео таралгач, мәктәпне хокук саклау органнары тикшерә башлаган. Һәм ахырдан күңелле бер видео. Менә тормышта да шулай. Тырышасың, тырмашасың, үзеңне ничектер реализацияләмәкче буласың, һәм берсе арттан килеп төртә. КХЛда яңа сезон башланды. Акбарысның меңләгән җанатары хоккей яратучы гаиләләр уеннарны көтеп алды. Язын кубоктан бер адымда гына калган командага өмет зурдан. Акбар сезонны яңаша, үзебезчә һәм милли итеп башлады. Трактор белән матчны клуб татар стилендә уздырды. Соңгы вакытта шул күзгә ташлана, Казан клубы 3 юнәлеш буенча эшли, мавыктыргыч уен күрсәтү, яшьләрне хоккейга тарту һәм спортта миллилекне саклау. Гомумән барысларның җанатарлар белән үзенчәлекле итеп эшләү стратегиясе барлыкка килә дияргә була. Ул тамашачыны аренага уен өчен генә түгел, башка күңел ачу чаралары белән дә җәлеп итә алу. Шушы яңа фәлсәфә турында Илдар Сафиуллин. Шау-шулы шәһәрдән авылга кайтып туган нигезләрендә күрешкәннәр диярсең. Шамаевлар нәселе бу. Бер калада яшәп, бер үк урамнарда йөрсәк тә аралашырга вакыт юк диләр. Хоккей сезоны башлангач, 7 мәшәкатьне 7 каташлап Татнефть аренага килгәннәр. Бу традиция. Туганнар белән аралашып, бер бәйрәм итеп, күрешеп, шулай хоккей карап, балалар үстереп киләбез. Безгә инде эштән кайтып ирләргә инде бер сабантуй инде була. Кичкә утырып, башта үзем дә йөридем, аннары хатын кызым да хәзер балада беренче тапкыр килде. Бүген кем җиңә? Хоккей башланырга 1 сәгать кала халык төрле уеннарга чират тора. Иң популяр зона хоккейчы булып фотога төшү. Самый күңеллесе менә шул уен башланганда инде. Матч вакытында без балалар яктан йөгереп йөрибез, тәнәфес вакытында балалар безнең яктан йөгереп йөри инде күбрәк. Мин башта балаларны бердә утырмаслар дип уйлыйдым. Алар карыйлар, утыралар, бик кызыксыналар. Руслан Вәлиев Уфадан килгән. Бер гаиләдә берничә команда өчен җан атабыз дип кайчак низак та чыга. Хатын салатны яратам, мин Акбарсны яратам, но мин хатынны яратам. Дөрес, бу эш буенча башка клубларда тик ятмый. Кичә генә Казанда уйнап киткән Кытай клубы халыкны уенга җәлеп итү өчен тамашачылар белән бозга чыгып бергә тимер аякта шуа. Адмирал командасы тамашачылар өчен киенү чишнү белмәсенә экскурсия оештыра. Шуңа да хоккей хәзер ирләр генә йөри торган спорт төре түгел. Уенга килеп, уен күрмичә кайтып китүчеләр дә бар. Еш кына спортны бик якыннан белүчеләр әйтик, алар яхшы командага гына йөрергә мөмкин. Әйтик, СКА яки Металлург, СКА булсын. Монда бөтен гаилә белән кирергә була, алар матч кына карап калмый, күңелдә ача. Шуңа күрә Акбарс менә бу моментны бик оста файдалана.
Milli рухта уен үткәрү буенча Акбарс әлегә бердән-бер команда. Менә җанатарлар тәнәфестә Сабан туендагыча катыктан тәнкә эзли түбәтәйдән килә. Үзеңнеке булмаса, аны монда тараталар. Данис Зарипов белән сабуллашу уенында данлыклы хоккейчының сурәтен өләштеләр. Юк кына әйбер юк исә, күңел була. Гаиләләр белән килеп, кече яшьтәге балалар өчен дә аерым күңел ачу чараларын әзерли, өлкәннәр өчен дә барымда иратлар, хатын-кызлар өчен, гомумән барлык категорияләр өчен дә менә шундый чаралар үткәрергә тырышабыз. Акбарс даими җиңелеп килгәндә дә Татнефть-Аренада 7000-нән ким тамашачы булганы юк диләр клубта, топ командалар очрашканда 9000-гә җыела. 15 ел элек плей-оффта гына шундый күрсәткеч бар иде. Хәзерге вакытта Татнефть-Арена бозында уен бара, трибунлар тулы диярлек. Әйдә, менә икенче якта балалар һәм аларның әтиәннәре яраткан гамәлләре белән шөгыльләнәләр. Ул өстәлдәге хоккей, аэро-хоккей, компьютердагы уеннар һәм башкалар. Алар барысы да хоккей белән бәйле. Бу буздагы уенга битарафлык дигән сүз түгел, киресенчә. Тәрбия эшләрендә шундый отышлы алым бар. Ул уен методикасы дип атала. Акбарс клубы нәкъ менә шул алымны куллана да инде. Ягъни биредәге кешеләр үзләренең яраткан гамәлләре белән шөгыльләнеп, хоккейны үзләренең зиһеннәре аша үткәрә һәм хәтерләренә сеңдереп кала. Акбарсларның тәрбияви сәясәт алып баруын галимнәр дә бәяли. Монда инде Акбарсның үз юлын билгеләп үтәргә кирәк. Практикада бөтен методлар яхшы инде. Акбарска карап, шуның өчен алар бөтенесе хоккейга, әйтерлек, гашык булалар. Шуның өчен алар да булмакчы булалар шундый. Зариповлар, безнең Билаловлар. Буздагы уен нәтиҗәсе өчен тренерлар җаваплы булса, халыкның күңелен күрү клубның башка белгечләре карамагында. Барсы бергә алар Татарстанның йөзек кашы булган Акбарс исемен таныта. Юкка гына Рөстәм Миннеханов аларны бренд дип атамады бит. Республика Татарстан и хоккейный клуб Акбарс — это одно и то же. Илдар Сафиуллин, Гадел Миндубаев, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән-сау булыгыз.